Исәнме, дустым? Бүген без синең белән шуаш хатыннарның бәйрәм вакытында кия торган хушпу дип аталган бош киемен ясаячакбыз. Сыгылмалы сызык яса һәм аның өстенә нокта куй. Ноктаны беренче сызыкның очлары белән тоташтыр. Менә минеке шикелле булсын. Бу шуаш хатын кызлары башына кия торган хушпуның нигезе була. Йөзен ясыйк, бош киеменә һәм күлмәк якасына беркетелгән тәңкәләрен дә ясыйк. Шуашлар безнең ут күршеләрбез. Алар Шуаш республикасында яшиләр. Күп гасырлар шуашларның борынгы бабалары Кавказдан Идел буена күченеп килеп урнашканнар. Һәм шул вакыттан бирле без янәшә яшибез. Аларның гореф-гадәтләрен дә беләбез. Татарстанда да дус халыкның шактый гына вәкилләре яши. Ә без гадәти булмаган алъяпкыч белән матур күлмәк ясап куйдык инде. Шуаш хатын-кызлар шулай киенгән. Һәм хәзер дә бәйрәмнәргә шулай чыга. Күлмәкне чигүлитик, моның өчен сызыклар яса һәм алар иченә хаҗ сурәтләре төшереп чык. Бик матур. Хәзер без башлыклар, кепкалар, панамалар киябез. Ә бик күп еллар элек шуашлар чын милли баш киемнәр кигән. Мәсәлән, кияүдәге шуаш хатыннары өйдән чыкканда башларына хушпу кия торган булганнар. Гадәт буенча хатын-кызлар үзләренең чәч тулымнарын чит кешеләрнең күзләреннән яшерергә тиеш булганнар. Матур булсын өчен төсле җепләр белән бизәлгән, тәңкәләр һәм инҗеләр белән беркетелгән башлык уйлап табылган. Мин кояшны ясадым инде. Хәзер ике түгәрәк, керфекләр, күз каралары ясыйбыз. Булар күзләр була, бу төрткә борын була һәм авыз шәп. Минем яраткан мизгелем җитте. Төсле карандашларны алабыз да рәсемне буйыбыз. Иң башта кызгылт сары карандашны алып, хушпудагы тасманы, күлмәктәге һәм алъяпкычтагы чигүне буйык. Матур рәсем. Хушпуны ничек теккәннәр? Башта күннән, киндер туқымадан яки киездән тыгыз итеп башлык тегелгән. Шушы башлыкка вак тәңкәләр беркетелгән. Башлыктагы тәңкәләр хуҗабикәнең муллылыгын тасвирлаган. Башлыкның очына инҗеләр белән бизәлгән туқыма кисәге тегелгән. Маңгай турысы кабырчыклар белән тыгызлап беркетелгән мәрҗәннәр белән бизәлгән. Шуаш киемен төрле төсләр белән буяуны дәвам итәбез. Мәсәлән, тәңкәләрне мин хәзер сарыга буйым, алтынга яки кояшка охшатып, хушпуның артында тасма бар. Ул киң киндер тасмасына инҗеләр белән бизәк чигеп һәм түгәрәк җиз тәңкәләр белән беркетеп эшләнгән. Аны башка киелә торган күн башлыкка тегеп беркеткәннәр. Менә шулай. Менә шундый искиткеч матур төсле кием килеп чыга. Ә хәзер кызгылт көрән карандаш белән күн итекләрен буя. Менә шулай. Дустым, ә аның чәч тулымын нинди төскә буярга? Мин, мәсәлән, кызгылт сары белән буйым. Ә син кызгылт көрән яки кара төсне куллана аласың. Чөнки без рәссамнар. Шуаш хатынының кулларын, муйнын һәм битен ачык кызгылт сары белән буйык. Ә син сәләтле икән. Аның өстеннән алсу төс йөгертеп чыгыйк. Рәсемебез чып-чын булсын. Хушпуны нәселдән нәселгә, әнидән кызга тапшырып килгәннәр һәм кадерләп саклаганнар. Ул чын гаилә хәзинәсе. Шунсы кызык, шуаш кызлары хушпудагы тәңкәләр адым сайын зиңгелдәп торырлык итеп йөрергә өйрәнгәннәр. Искиткеч матур. Эшебез ахырына якынлашты. Шуңа күрә, дустым, кара фломастер белән чигүнең калган өлешләрен ясыйбыз. Чәчәк тә ясап куялабыз. Рәсемебез шәп булып чыкты. Тиздән күрешербез. Сау бул!